ғасыр форумымызды башлап, бұл елні біздің 5-ші форумымызда Алла шүкір біз һәр ел шундай матур шараны уздырамыз. Muhterem qonaqlar, forumda qatnашучылар. Кызганычка каршы шактый зур мәсьәлә булып, үзен мөселман дип санаган татарлар арасында мәдрәсәләргә карата тискәре фикерләр йөри. Янәсе алар бүгенге заманнан артта калган, хәзерге тормыш өчен кирәксез, архаик гыйлемнәр бирәләр. Мәдрәсәләрдә укучы балалар саны әз булуының бер сәбәбе дә шунда. Шул вакытта Европада Платон, Аристотель, Декартларның борынгы хезмәтләрен өйрәнгәндә беркем дә әлеге белемнәрне искәргән дип санамый. Киресенчә, Көнбатыш университетларының һәр берсендә диярлек укыту программасына кертелгән алар. Шунысы аяныч, башка дин һәм мәдәният вәкилләре исламны бөтен нәшкәлекләрен өйрәнеп, безнең бабаларыбызның мәдәни, фәнни казанышларыннан киң файдаланган вакытта мусульманнар үзләренең нигезләрен онытып, диннәрен, китапларын һәм тарихларын өйрәнмиләр. Мәсәлән, Хорезми дип әйтәбез. Хорезми нәрсә дип? Ничек укып киткән? Аль-Джабр ва аль-Муадала дигән китап яза, Аль-Джибр дигән фән барлыкка килә. Алгебра. Бу кеше 0 дигән төшенчә барлыкка кертә. Шундый төшенчә. Уйлагыз, бит космоска бару кебек шундый зур ачыш. Абу Али ибн Сина беренче операция ясый. Мисаллар бик күп. Шуңа күрә без Россия Ислам университетында да, Болгар Ислам академиясында да татар дин гыйлеме фикере үсешен өйрәнүгә һәм аны популярлаштыруга аерым басым ясаячакбыз иншалла. Чыннан да безнең лаеклы укытучыларыбыз, устазларыбыз шактый, әмма менә быел без бигрәк тә уку урынбасарлары, уку программалары һәм уку планнары белән эшләүче хезмәткәрләрне һәм устазларны уллап китмәкче булабыз. Рәхмәт хаты белән безнең Ярчаллы Акмәчет мәдрәсәсенә кагаз эшләре белән шөгыльләнүче Сәйид хәзрәтне чакырабыз. Сәйид хәзрәт шулай ук Рөстәм хәзрәт Шәйхвалиевның укулы киләчәктә дә шушы Акмәчет мәдрәсәсендә узак еллар лаеклы хезмәт итәргә насыйп булсын.